Арулармысыз карындашлар? Бүген безнең редакция Алабуга ягында кунакта. Без сезне Улышүрнәк авылы керәшеннәре белән таныштырырбыз. Киттек. Авыл советында 4 авыл керә: Улышүрнәк, Шүрнәк башы, Үмәк, Красная Горка. Авылда бар мәктәп, бар медпункт, безнең бар МФЦ, бу МФЦда безнең сельсовет, почта, клуб, библиотека, бар безнең 2 магазин бар, музей бар. Безнең менә Шүрнәкнең престольный бәйрәме Питрау. Покрау бәйрәмен тоже безнең менә ансамбль үткәрә музейда. Рождество, аннары крещение. Арулармысыз карындашлар? Арулар әле. Кунаклар киләсе булса, һәрбер өйдә дә инде безнең хуҗабикәләр барлык керәшен сые белән тәм-томнары белән бергә менә мондый барук пилмәнкәсе пешереп куялар. Бүген бездә сезне менә шушы тәмле, майлы барук пилмәнкәсе белән сыйлыйбыз. Пиштә пешкән пәрәмәч. Мин Роева Роза Ивановна, шушы Сүрәкә фольклор ансамбленең җитәкчесе булам. Ансамбльдә безнең барлыгы 9 кеше хәзерге вакытта. Ансамблебезнең гармончысы Василий Иванович Макаров. Кемнеңдер туган көне булса да, кемнеңнең бәбие туса да, кемнеңдер анда ниндидер берәнинди тормышында кичкенә генә вакыйга булса да җыелышырга яратабыз. Фестивальләргә, конкурсларга чакырсалар, конечно же, бармыйча калмый. Барысы да бик актив кызлар. Эшләве тагын бер торга калкатлыйм, бик рәхәт алар белән. Чакыргач эндәшәләр, киләбез һәр вакытта. Тырышабыз, булышырга тырыш, концертлар куярга, җырларга, биергә дигәндәй, спектакльләр уйнарга 2008 елдан бирле җырлыйм инде мин. Сүрәкә ансамбленә 2014 елны кердем. Сүрәкә ансамбле оешканда менә шул олы апалар жүргәндә мин җөрдем әле. Бер ара җөреп алдым алар белән. Аннан соң яңадан туктап тордым. 90-97ләрдә яңадан шундай ансамбльгә килдем инде. Моннан бирле менә шушында ансамбльдә Шакырган җиргә барабыз, җырларса җырлыйбыз, бийтсә биебез. Әбидән калган күп җырлар инде алар. Инде монда нәрсәләр дә бар соң, Екатерина II да бар түгел. Әбиләрдән өйрәнеп, тетеләрдән өйрәнеп, шулай яшәп ятабыз инде. Электә җырлап йөри башлаган, моннары ташладым. Аннары кабат җитте сиңа дип кабат килдем инде. Хәзер современный җыр җырлап алабыз. Рейскә төшереп алыйк әле. Ак уяның ак баласы. Зелим Бусангаль Жукма. Здание МФЦ открылось именно в 2015 году, и здесь у нас вот расположилась библиотека. Литературный фонд, новые, абсолютно новые книги, все вот оттуда мы, значит, привозим. Мы проводим различные мероприятия, читатели у нас тоже есть, любят очень книги читать. Детишки приходят к нам на кружок, мы с ними работаем в качестве, как сказать, я их немножко учу рукоделию, потому что сама очень люблю рукоделие. Я люблю и вязать, и шить, и все, что в интернете есть, мне все хочется попробовать. Килдик тә без монда кызлар белән. Я в общем познакомилась со своим мужем здесь. Безне урамдан көтеп булмайды. Хәзер балаларны урамга чыгарып. Без үскәндә үстегән уже сууката, уже без теге ул керткәнче шунда хоккей уйнап, шаңгы шуып, шана шуып, янды уйнап йөрдек. Бер килгәчтен без хәзер мәктәпкә дә кереп чыгабыз. Киттек. Улы Шүрнәк мәктәбе 1993 елда ачылды. Безнең мәктәптә 36 бала укый, 11 укытучы укыта.
школу. Большешурнякская школа носит имя героя, кавалера 3 орденов славы и ордена Красной Звезды. Мы получили это звание 5 лет назад. Наша школа вот сейчас носит звание именно этого героя Петра Ивановича Захарова. Прошу пройти внутрь. Вот у нас второй этаж. Здесь в основном у нас основные и старшие классы занимаются. Начальные классы на первом этаже мы занимаемся. Мое основное вот такое деревенское, быто, как скажем, национальное, все собрано. И когда вот, например, тему мы по краеведению или что-то проходим, я могу им наглядно это все демонстрировать. Вкладываем отдельно индивидуальные посылки, каждому отправляют на фронт. Именные посылки, всех позывных. Мы сейчас уже будем отправлять 6 посылок. Это у нас кабинет биологии. Наталья Ивановна Кузнецова, учитель биологии. Өйрәтәләр мәктәпләрдә, карагыз мәктәптә нинди класслар матур, якты. Балаларның саны аз булуы гына бераз күңелне төшерә. Мин бүләк гөл дип әйтәсем килгән иде. Мин гөл үстерергә яратмыйдым да, белмидем дә. Менә хәзер үстерергә өйрәнергә туры киләчәк. Шүрнәккә кайтып торасыгыз килсә, менә өйдә бирәләр, эштә бирәләр. Безнең авылда 3 часовня бар. Менә 3-нчесе менә шул төштә безнең урнашкан. Бу часовняда туктыйлар, менә безнең үлгән кешеләрне соңгы юлга озаталар, менә шул часовняда туктыйлар. Хәзер Ольга түтегә кунакка керәбез. Аңа шушы көннәрдә 94 яшь тула. Дүртәүге әнидәге белән. Әни эшкә чыгып китте чәчүгә. Мин малай карадым, укырга да керәлмәдем. Нәнәй тубал киеп чәчү жүрде. Әти урында жатадыр, әти үлде, аннары шулы нем үлде. Бияннарга баршы тияргә, нигә бардык. Аннан киттек урман кисәргә, өйдән өйгә жүрүп, җырлашып, өйгә кирип, җырлашып, гармоннар белән җырлашып йөри торган. Үсләремдә яле ойынем бар, күтәреп тә Шүрнәк авылы музеена килдек. Әйдәгез керәбез. Башта бу элек бу здание безнең клубы. Клуб именно без торган җирдә библиотека. Бу зданиены аукционга куйдылар сатарга, но без халык белән киңәшләштек, җыелышта исход гражданда бу зданиедан музей ясарга. Шыманда кыш көне кар җыеладыр иде и подвесом полностью шереп, нитеп, монда су керәдер. Егетләр, туганнар, мужиклар, мин аларны попросил, әйдәгез егетләр, бу зданиедан музей ясыйк. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шу. Сез карагыз әле. Мама сөйәде. Мама. Безнең монда Шүрнәктә мол завод бар иде. Менә монда сөт, пакетированный сөт чыгарганнар. Молоко цельное, ПСК Шурняки Лабужский район. Бу миңа Казаннан мине иптәшләр алып кайттылар. Музейның хәтта үзенең хуҗасы да бар. Именно монда язылган. Захарову Петру Ивановичу от коллектива Магнитогорского электростанции в день вручения Ордена Славы 20.01.71 года. Нәрсә бу? Жөн. Монда бик кызыклы бер экспонат бар. Карагыз әле. Сез беләйдегезме? Шүрәле Шүрнәктән. Элек
керәшеннәр күпләп яшәгән Үмәк авылына да килергә булдык. Менә аларның элеккеге чиркәүләре. Арымас туным тузмас, исәнлекне бел туган шул. Аттың арымас туным тузмас, исәнлекне бел туган шул. Монда йөри торгачтан без Мари авылы Куклюкка да килеп чыктык. Менә монда бер матур кыз утыра. Бу авылга беренче тапкыр килгән кеше менә шушындый лентаны агачка бәйләп теләк тели. Алабуга районының тагын бер керәшен авылы Черкас авылында без. Арыстан да кир туган, Билустан да кир туган шул. Бу идея минем папаның иде, Мельников Иван Николаевичның идеясы булды. Менә ул мужикларга әйтте инде, Черкастан чыккан җегетләргә, әйдәгез, без бит все-таки керәшеннәр, безнең бит православие, әйдәгез, монда авыл уртасында поклонный крест куйыйк. Яз көне монда куйдылар 12 елда и июль айында аны батюшка килеп осветить итеп китте. Биеклеге 4 метр, стенд посвящен участникам Великой Отечественной войны, труженикам тыла и детям войны. Из начала Каспийского моря. Почему одно из начал? Потому что наш родник впадает в речку Куключка, Куключка впадает в реку Умяк, река Умяк впадает в река Вятка, потом в Каму, дальше в Волга, ну а уже вы знаете то, что Волга уже впадает в Каспийское море. Тимирден ясалган часовня, а астарак менә монда чишмә янында агач баганалар турадыр. Су буенда балтырган, чәчәк атмый калдырган шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шул. Алабуга районының керәшен авыллары буенча сәяхәтебез бүгенгә тәмам. Әле киләчәктә дә шушы якларга әйләнеп кайтырбыз дип өметләнәбез. Пока-пока. Ладыр бистәдә шул.